Банка. Банку! Тута, қоя барсың? Мұнда Ринат. Сәлем. Тута. Тіге Банка. банкыны бұлай ұшқығаш джин келіп баса бет, әйме? Мінеу! Джинді шақырдыңыз ба? Біздің қонақтар Ринат Ғалияскаров һәм ол бір сөз біле айтып та бітіріп болмайшы сені. Түзуші де ол, шағир де ол, жырлар да авторы, шиғырлар да яза, нәрседір тағын яза, һәм тағы яза, һәм шул арадан ничектер яшәргә дә өлгерә. Сәлем, Ринат тағын. Иң мөһиме юлдан язмаска. Әйме? Башка телләр язарга мөмкин. Тонка сиздегезме? Язганда иң мөһим юлдан язмаска. Ринат, хикәяләргә. Кішкене қызықлы оқиға күтіп қалабыз. Кеттік. Сіз менен Бұрынғы татар традициясы күндерге бойынша. жыйынасыз. Так, ферма көтөү көтәбез. Еш шакта интернет юкка язайымы, әйтеп китәм. Без ферма көтөү көтәбез. Ферма көтөүендә бер 800 ләп сыер, и көтәбез заны 15 малай. Менә син яшьләрдән миңа калса. 15 малай. Турабыз 3 малай бер җирдә ферма көтөү шарга тора. Безнең авылда, һәр бер авылда бар бит инде кушаматлар. Күтү, ул, сыйырлар. Аларны иртән чыгарып җибәрәләр. Аларның атларынан барасың. Беләсең яр. Дәвам ит. Булды? Көтөү. Без турабыз 3 малай. Һәр бер кешенең авылда бар кушаматы. Безнең кушамат мәсәлән авылда әтәчләр, әйме? Әтәчләр? Или же хуппаныкылар диләр. Бу прическа буенча Юк, әтәчләр. әтәчләр әтин кичә вакытта шундый матур гына башлыгы булган, әтәшкә киргән ашаган. Шуңа күрә әтәчләр. Мин теге әтәчләнеп кергән сездер Ике иптәш малайның кушаматлары мондыйрак. Берсенеке бурыш кушаматы, берсенеке сметан кушаматы. бергә кушырга ярар. Бергә кушарга ярамый, ләкин без бергә басып торабыз. Ферма көтү шарга батыша. Әтәч, бурыш һәм сметан. Һәм шушы вакытта сметан кушаматлы җегет әйтә. Исем беркем белми. Сметан түгел, бурыш кушаматлыга әйтә. Ранисти. Миндә бер табышмак бар, сөйлим әле сиңа. Белешим дигән җавап алды. Сыйырдан алалар. Юк. Сөттән ясыйлар, нәрсә? Юк, тегез әйтә сөйләде. Сметан кушаматлы, бурыш кушаматлыга табышмак әйтә. Ашка салсан тәм кертә, борынга керсә төшкертә нәрсә ул ранисти. Тегесе белә бит инде нәрсә икән, әйме? Табышмакның җавабы нинди икәнен белә, ләкин сер бирергә ярамый. Һәм бу бер 30 секунд уйлап торды да, монда карады. Рөстәм, мин дә сиңа бер табышмак әйтим әле, тегесе әйтә, әйт. Ипигә яксан тәмле өстәлдә калса, әши ул нәрсә була ди. Пара-пара-пам. Син авыз ишатын. Анда җиткермисең. Биттеме? Все булды. Мин сыйырлар көтү турында беләм. Көтү ул теге башлапка җибәрер өчен. Ягъни Ярдәм ишегенә мизгелләр иде. Бу хикәяне беләм, мин анда Алла көтәләрме, юкмы? Димәк, Ранисның исемен белдек. Ранис Гафуй Ринатны ул авылда яшиме? Юк, Казанда яши. Казанда яшиләр. Сметанда. Алар авылда яшиләр. Көн сайын иртәнге 5-тә алар сөт сдавать итәләр. Анда бөтен авыл сүз давайте. Бөтен авыл сүз Бөтен давайте. сдал, ничектер яшәргә кирәк. Рәхмәт сиңа, Аяз, басып торганың өчен рәхмәт сиңа. Ринат Ғалияскаров шундый кызыклы хикәяләрең өчен. Без син киләсе этапка турга күчәбез. Банка. Киләсе турда без җибәрәчәк без төрле фотолар һәм алар Кая җибәрәчәксез? сиңа телефоныңа. Телефонга. Бар, кил тиз генә. Телефоны булмаса. Монда гына икән. Кара, үзе дә кара, аяк киеме дә кара. Телефоны да кара. Туктамда әлифбә бар икән, кызыл төстәге. Без сиңа җибәрәчәк без төрле фотографиялар, алар Анда сурәтләнгән популяр кеше, ләкин ул әзрәк кенә үзгәртелгән. Һәм сез шуны белергә тиеш. Көтәм? җиңелдән Анда бер башлыйбыз. смайлик килде. Әйдә. Синең яраткан шәхесләрнең берсе. Так. Без аны үзгәрттек. Әйе. Яшәрттек әзрәк
Бу Рабит Батулла. Рабит Батулла, бу бик дұрыс жауап. Сен Рабит абиді білесің? Әлбәттә. Аның бүтін китапларын оқып шықтың. Оқимын. Devam etəbiz. Келесі сурет ол да болса Тута. Аямнан. Шунысы. Так. Егер де бірінде подсказка Бу керек. безнең күрше Фәния Пашаган һәм Буйназ Гарипов. Күрше Фәния Пашаган һәм Буйназ Гарипов бу нинди җырлары бар аның? Ну, бір-екі жырын мен жырлап шықтым енді әлі генә. Рахмәт. Сен бит аңа жырлар яздың. Ие. Нинди жырлар? Ярдан бітті китте, Ярдан бітті Курчаклар, киттім. Син. Курчаклар? Ие. Син, син іші бұл. Син, менім. Yok, Син. Син менән инде икән, син менән. Яңа чыкты әле ул, 1-2 генә атланы чыккан. Тыңлап кара. Син ашарга тиеш. Үш жыр яздың демек, әйме? 18. Бүтін Синлес Гариповқа. Бүтін Синлес Гарипов. Һәм бір кімді аларын білмей. Ну, бірнеше сіннен қала. Зерек мене. Yo. Ярам башка хатларны көтөрәм әлеге. Әйдәме? Әйдә. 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 Егер де сен ялгышасың икән, безнең монда Безнең банкы бар, анда биремләр. Анда безнең төрле жазалар. Так. Тек. Бул күзә кияме команда? Ой. Әллә фотоларга шуны күзә беләм. Ну, кошак кеми инде. Мин бу кешене белмим дәшен әйткәндә. Алайса безнең банкы бар. Миңа җавабын әйтегез кем икән? Әзер җавабын әйтәбез, туктасын. Ну, әйтегез мин яннар алабыз. Аха. Җавап юкмы? Ёлка җырчы. Все, машалла, мин белмәгән булыр. Лиза, аның исеме. Йөзгә танымыйм. Димәк, Бераз Безнең язгы банкы бар. Анда жазалар. телесе кайсын тартып чыгар. Без Миндә бирә. Юк, үзем аламай да яз. Син тә бирсен. Каласка. Яра. Бронза юк. Он куй алды менә? Куй менә, бисмилlah, бисмилlah. Бисмилlah, айсыл куй алды. анда кайсын чыгарсаң да жүнле Берәрсе дә юк ай. Берсе җүн түгел. Кем язды? Кем диюче түгел. Аха. Дустыңа шалтыратып аңа рәхмәт әйтергә. Рәхмәт әйтергә. Ага. Нәрсәдер өчен? Нәрсә өчен әйтергә? Нәрсәдер өчен? Гомумән, байлар бар Юк, әйтергә. бер ниндидер әйберләр өчен. Сиңа шуның өчен рәхмәт, моның өчен рәхмәт. Һәм Әйтегез, шуның өчен рәхмәт. Илназ Гарипов шалтыратабыз. Әйләс гәрәп кашылдыртабыз. Мә, аязмы сиңа? Әйдә нәрсә өчен рәхмәт әйтеп була? Ну, минем җырларымны бер кешеләр белмәгән өчен рәхмәт әйтәм. Әйдә шуның өчен. Илназ, Ау, хәерле көннәр, kişiler, хәерле кичләр. Ничкәләр? evet Allah'a şükür. Яра, каралык. Илназ, минем сиңа рәхмәт әйтәсе килгән. Mesela, Ну, бар янда беренче момент. Әйтим әле. ait, Беренчедән, минем җырларымны җырлаганың өчен сиңа рәхмәт. Икенчедән, ул җырларны халык минеке дип белмәгән өчен бик зур рәхмәт сиңа. Өченчедән, бу җырларны гомумән халык тыңламаган һәм белмәгән өчен сиңа рәхмәт бик зур. Дүртенчедән, синең прическаң өчен рәхмәт бик зур. senin hesap Синең прическаңны синең җырларыңнан күбрәк беләләр икән тамашачылар. Бик зур рәхмәт сиңа, Илназ. da su gider yara bilir değil mi? Yara. Булды, сау бул, пока. Yara, Fatih'e rahmet, dava kalırım. Amin çay olsun, davay bak. Пока. Bak. О, Ильяс, сәлам сиңа. Син дә безнең тапшыруда китеп калабыз. Алла теләсә килеп җитәрсең дип уйлыйбыз. Дәвам итәбезме? Әйдә. Әйдә, тамам. Тагы фотлар бармы янда? Анда күп калмады. Әйдә, Хәзер сез беләсез, әйе, фотлар уйнаш җибәрергә. Әйе. Кем бу? Мен үзем дә белмим. Моны белер инде. Моны син белмисең, әлбәттә. Каян белсең? Каян белсең инде? Айваз Садыров. Каян белесең син аны, әйтер. Чөнки ул Айсханага ашаган. Кемгә? Айсханага. Инсебене дин төркемендә эшләүче. Шунлап. Дөрес әйткәндә, Айваз бик универсаль кеше һәм аны мәсәлән Казакстанга барса, аны казакча аны белән сөйләшә башлыйлар. Таиландка барса, аңа килеп син
Тайбет деп айталар теге. Таймыннан деп айталар. Бүтін жерден теге үз кіші. Шо? Мен Аязның кезі шу ул теге біз нәрселер сөйлешебіз, Аязхан әлелер нәрселер ул хамат теге редактор Кімге қарап кімге қарап. Әйдә, менә монысын җибәрәбез дә, монысын белмәсә инде, монысы Қоя? Базор була инде, базор. Бұл фотоны мен өзіме yüklеп қалдырайым әлі. Бұл бет танылмаған шағир Ринат Галиаскер. Табылмаган. Танылмаған. Аны табырга кирәк, дуслар. Ринат Галиаскеровның әле шигырьләрен табырга кирәк һәм укырга кирәк дип біз киңәш итәбез. Әлегә аңа афәрин. Банка. Су сипмәгез шагыйрьнең йөзенә. Йо. Түкірмәгіз шағир езіне деген. Шагыйрь күңеленә төкермәгез. Безнең менә мондай стаканнар бар. Ул стаканнарда менә бу бассейнда булган су. Чисто ягъни. Чисто. Хлорлы. Хлорлы. Әйе. Миндә карта бар. Берничә карта. Бер генә түгел. 36 штук. 36 штук. Әйе. 52. Окей. Кем без хәзер мин хәзер Рузаль абый белән язучы абыйга бирәм. Исеме хәтерла. Галиаскер. Галиаскер. Бирәм карта. Кемнең картасы зуррак була, шул җиңә. Кемнең кечкенәрәк, шул җиңелә. Гади тормышта. Менә шулай. Әйдәгез. Алыгыз. Рахим әйтер үзен. Мин беренчеме? Әйе. Әйдә, син. Ал инде шунда берсен. Без карарга тиеш түгел, әйме? Юк. Безләргә карарга тиеш түгел. Аннары. Бергә ачабыз. Әйе, Бер икешкә шуннары әйе. әйләндерәбез. Все? Булдымы? Әйдә. Әйе. 1, Әйдә монда куябыз. 2, 3. Ринат, мин әлеге суны бар тик изге ниятләр белән синең елмаеп торган йөзеңә Бисмилlah әйтеп сеп. бисмилла әйтеп себеп тагы да бик күп матур шигырьләр язырга насыйп булсын. Монда калган иде әзрәк. Кагаз бүген җылмаган. Икенче юлы теге башына сибәр менә да шампунь. Әйбәт. Бакала кырдыдан. Вах, Куйнаш кайскан чыкты. Китеп багада ба? мен сиңа. Мин дә бит сибәсиyle хәзер үзләре. Мин хәтерләмисеңме, ул кул белән Тутас. тартып чыгардым. Так, әмма мөмкинме син менә прям тушыңа сибәм? Ул бар алып чыг. Но мин шуның телим как раз таки опшу наскалады. Аха, әйдә. Әйдәгез. Mesela мин алам бер. Мин инде хәзер бер дә икене алдым. Ике алган мин. Берсен Рузаль абый. Юк, сутык. Ну ладно, әйдә. Ey, начар карты буламы? Аха. Парада ахыр үзе. Юк, карамадым. Мен басын Аслан алып куй, сип. Әзер. 1, 2. Син карыйсыңмы? Әйе. ая син санайды. Әйдә. Ама Бер, инде хәзер куркынычты күр ул бит инде ике, торганга су сиплеп. 3. Булай дөрес түгел, сезнең картларыгыз дөрес түгел мин. Кайтып китәм хәзер үткәлә. Нәва. Әйдә. Давай. Ник артка түгел инде син йөзеңә карап, әлеге суны сибәсенә кирә алмыйсыңмы? Бу җылы судыр син әйтсәң. Yok, мен сиздем, мен беләм, мен придумал уже. Теге сен бисмилла дип башладык, әйме масан Мыса керәшнәргә башлады. мондай сүз белән. Татарлар алга. Сине Рәсәйнең җиңма командасы алырга була футбол буенча. Син 30 сантиметрдан туры китер алмыйсың, Рүзәл. Киржаков. Әйдә. Тукта 2-0, әйдә булай итәбез. Безнең бит менә тутаган бер зур банка бар, әйме. Мыса финалный. Кемнең менә бу банкалары бетә, әйме, гомумән. Бетә. Шул бу зур банкада алып сибәргә хокуклы. Әйдә бак алып карыйк әле анда без күрәлек. Мин 2 тапкыр уң кул белән алдым, хәзер мысында инде сул кул белән алып карыйк. Сулага бар. Ә бу булды бит. Булсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә. Мин түзмәдем хәтта ишкән санаганны. Мәле? Так, моннан башлыйбыз. Юк, тегесенә. Монсы теге супер финал өчен. Мин китеп торам. Рүзәл, без синең белән күптән таныш. Шул таныш. Һәм шушы танышлыкны, шушы бергә стакан су бузмасын дигән теләктә. Рәхмәт. Ни булды лектәле бу?
Yes. Yes. Ana xayr siz yani Ayaz, ayda bir düşün. Bunu Yarar. bir şepillettim iyi mi? Yarar. Ayda. Davom etamiz. Ayda. Sen bu yo'li sen. Yo, no da var mı? Baru jingan mısın da? Ayda sanıyoruz mısın değil mi? Hadi. 1, 2, 3. Ruzala bu tag'in jingdim. Anda qo'ymaydi kira. Qo'ya qo'yib boramiz buni. Bu kadar bitkisi bindeydi futbol kasip ben benim gider. Koytası bu. Tigresi var bir tele bu yo'li. Evet. Haydi. Men ketib Bunda turum. bir sebepsiz aymi. Sening motor Bir qizlaring. sebepsiz mısın gideler mi da? Yani nechik? Meni kutib olmadi, men shu. Men topshiriqni tushirib bitirgandan so'ng seni kutib turaman deganda. Eshik tubida. Yarar. Kurak bilan, qor bilan ayda. Buramda qish ekanini unutmaymiz aymi. Davom etamiz. Rahim etamiz. Rahmat. Sen birinchi olgan vaqtda men jingam. Haydi. Bir topqir bo'ldi endi endi xil. 1, 2, 3. Ayda men bu aytamiz. O'sha olmaysan bitin deymi? Kartlar oltimiz boshqa yema men sразу бассейнga секiramiz shular keyin bilan shu bilan sog'lashamiz. Birovga qolishtirasiz. Masa sipsan birovga qala. To'xta men hozir so'ngisan aymi? So'ngisan senga siptirmisha, to'g'ri bunda solib bitirib, senga siptiraman. Ey zot yilmayib tur. Azlanmagashni yeragaymi? Rahatrak. Как раз bu futbolkada jug'an o'yinni ko'pdandan. Ayda. Davom etamiz ay. Al, güzel. Minmi tag'in? Oldim. 1, 2. 3. So'nggisi, ayda men buni bunda istayim. Borishda. Sen bitinni bilasan, o'nglaysan, shu yerda bada ekaningni. Bunda bizning territoriya. To'xta, men ketib turaman shunda. Güzel. Men bilan что sen xabar menga singlashak, shu vaqtda menga seni singib qolgan. Rahmat. Qo'yib qilmag'ay. Men bunda bilalaysan. Men seni shunday yoratam. Big aybat olib boruvchi. Birsingni aytganda sen shunday oqilli malay, aybat o'qiysan. Shoyanta bidalgir. Прическаң Tiymasang-da bu. Aytmoqchi edim. Mana o'sha ishing iyi. Rinat, rahmat senga. Bigzur. Bu malayda rahmat aytasi kelasizmi? Ayib, rahmat. Rahmat, Ayaz. Rahmat. Shan ko'ngilda rahmat senga. Rahmat senga. Rahmat yigitlar o'zingizga chaqirganingiz shunday emas. Endi fevral oyida mening suv quyganim yo'q hali. Kula biz rahmat. Demak, challenge agarda sizning fevral oyida suv qiynaganingiz yo'q ekan, Shoyantovaga rahim etingiz. Biz sizni kutib qolamiz. Do'stlar, biz haligi maktabga 180-chi gimnaziyaga rahmatlarimizni bildiramiz. Bizni rohatlanib suv qiyindirgani uchun ham endi albatta Rinat G'aliaskarovdan yangi motor shi'rlar kutib qolamiz. Biz ularni baribir o'qiyashamiz. Sog' bo'linglar. Я что-то такого ожидал. Там, наверное, нельзя было, да? Yarasın. Fotosu da var bir tane de. Çok как? Siz mine bilmişsiniz bitin değil mi? Ama tek kapak gelmiyor mu bunda? А я ожидал. Konuşma, şu ayı gelin bana.